Хәтерлисезме? Мясниковлар дачасында почта уйнаганда, мин сезнең белән очрашырга теләгемне белдереп, хат язган идем. Ләкин күпме генә көтсәм дә сездән җавап ала алмадым. Әйе, мин аңлыйм. Сезгә андый тәкъдимнәрне ясаучылар бик күп булгандыр. Сезнең кебек гүзәл кыздан Гүзәл кыз белән башкача булу мөмкин дә түгел. Сез арттырасыз, Гали әфәнде. Мине кызарырга мәҗбүр итәсез. Ләкин мин үземә дә кискенрәк, кыюрак булырга кирәк булгандыр. Шул ук көнне сезне танцыга чакырырга кирәк булгандыр. Сез ни сөйлисез, Гали әфәнде? Бөтенләй таныш булмаган кеше белән танцыга чыгу мөмкинме? Әйе, әйе. Мин бит онытып җибәргәнмен. Мөселман кызларына егетләр белән очрашырга ярамаганын истән чыгарганмын. Шуңа мине анда күреп сезгә гаҗәп тоелдымы? Киресенчә, үзен рус кызлары кебек үк ирекле тота белгән татар кызын күрү миңа бик күңелле тәэсир итте.